Социаль хезмәткәрләр, пенсионный фонд, гомумән, кешеләргә хезмәт күрсәтүче ханымнар, әфәнделәр инде сез. Зур армия инде, кечкенә армия түгел. Пенсионный фонд, хотя коллектив зур булмаса да, безнең 9000 пенсионер, әйме, 9300, по-моему. 9700. 9700 пенсионер бүгенге көндә. Шулай ук сез хезмәт күрсәтәсез бит инде аларга бүгенге көндә. Сез аларга ничек итеп хезмәт күрсәтәсез, шуңа карап алар безгә бәя бирәләр. Чөнки бар бит теге һәрбер җәмгыятьнең ни дәрәҗәдә гуманлы икәнлеге анда яшәүче ярдәмгә мохтаҗ категориянең яшәү дәрәҗәсенә карап билгеләнә дигән. Нәкъ шул ук сүзләр монда да туры килә ул. Әгәр дә инде сез алар белән әйбәт мөнәсәбәттә булмасагыз, нормаль аларның мөрәҗәгатьләренә фикерегез белән җавап бирмәсәгез, безгә бик күп мөрәҗәгатьләр, бик күп жалобалар килер иде. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Эльмира, сәлам. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Алай минем кайткач, сезнең өстән дә урланып, ни дигәндә, кайсыдыр, кемдер сезнең хезмәт күрсәтүгә канәгать булмаенча килгәнне хәтерләмим. Төрлесе бар бит аның. Аларга түзәргә, аларга теге үзең аларга ияреп, психовать итмәенчә алар белән сөйләшергә, эшләрен эшләргә тоже ни кирәк. Зур сабырлык кирәк, зур тәрбиялелек кирәк дип әйтим мин. Аларны берничек тә үзгәртеп булмый. Алар ничек бар шулай инде, алар шушы яшькә кадәр җиткәннәр. Әле аның күбесе бит тиеш дип тә китереп куя инде. Менә шулай тиеш безгә дәүләт тарафыннан дип. Шуңа күрә кемнең кем булуына карамастан, кемнең ничек итеп сезгә мөрәҗәгать итүенә карамастан, сез үзегезнең урыныгызны белергә тиеш, вазыйфаны белергә тиеш, сөйләү дәрәҗәсегез әйбәт булырга тиеш сезнең. Иң мөһиме аларның сорауларына битараф булмаска тиеш, кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тиеш. Инде мәсьәләләрне хәл ителмәгәндә дә әйбәтләп алар белән сөйләшеп, әйбәтләп аңлатырга тиеш инде сез. Елдан-ел мондый хезмәтләрнең күрсәтү артканнан арта бара бит инде. Карагыз, күпме ни өстәлде бу коронавирус белән менә. Өстәмә ярдәмнәр дип әйтергә кирәк. Да, дөрестән дә, бу чир инде безгә бик зур сынау булды. Бик авыр ситуация калдырды. Бик күп семьяларны, бик гаилә, бик күп гаиләләрне әйтергә кирәк. Өлкән яшьтәгеләр, тем более. Мондый чорны күрү дип тә күз алдына китермәгәннәрдер. Кеше күпме яхшырак яшәгән саен аның таләбе дә арта. Ул шулай кебек тоела һәм алга таба да ул аны яхшырак дәрәҗәдә күрәсе килә дип әйтәм. Шуңа күрә мин сезгә бик зур итеп рәхмәт әйтәм, район башлыгы буларак, район советы һәм башкарма комитеты исеменнән. Авыр хезмәтегездә әйтергә кирәк, җиңел булмаган хезмәтегездә түземлелек бирсен, сабырлык бирсен, үзегезгә сәламәтлек бирсен. Шул бер команда булып, ныклы команда булып, бердәм команда булып, моннан синең кул астында матур итеп әле шушы район халкына киләчәктә дә хезмәт күрсәтергә язсын сезнең команда белән берлектә. Почет грамотасы белән бүләкләнә Әмирсалихова Альбина Мирзанур кызы. Беләм инде, беләм, ул киткәнче дә эшләгән, хәзер дә эшләсен. Сәлам әйт нигә кызым? Дебаркадерга. Давай, чын күңелдән, сабыр сәлам. Шулай ук Мактау грамотасы белән бүләкләнә Солтанова Ландыш Илдус кызы. Танырлар микән инде безне менә? Ә? Кем танышлар инде, давай. Ничек, ничек инде? Так, давай. Давай, бас әйдә. Синең белән масканы салып төшәм әле, әйдә. Защитадамы? Защита. Тотдым, тот. Тотдым. Кая бу шартка кирәк? Тотдым. Давай, бас, куяққа. Бас. Давай. Перчатка кигән, маска кигән ташта куркыныч түгел бу. Тот. Всё. Всё. Команданы Игътибарны югалтмый, матур итеп киләчәктә дә эшләргә язсын, бәйрәмегез белән тагын.